Чаллының энергетиклар мәдәният йортында Татарстан Республикасы ветераннары арасында Балқыш Республика үзешчән башкаручылар фестиваленең сайлап алу туры узды. Шуның белән Казаннан кала сайлап алу турлары тәмамланды. Димәк, тиздән гала-концерт. Әлегә Чаллыда узган Балқыш турында тулырак мәгълүмат. Сәхнәдә беренчеләрдән булып Сөнмәс дәрт ветераннар ансамбле чыгыш ясады. Җырчылар һәм биючеләр үзләренең иң яхшы номерларын тәкъдим итәләр. У нас есть фольклорный. Безнең фольклор ансамблебыз 12 кешедән тора. Тирә-якта бердән-бер ансамбль. Ир-атларыбыз аеруча актив. Бүген аерым номерлар күрсәтергә җыенабыз. Мирас халык хоры фестивальдә Актаныш районын инде 7нче тапкыр тәкъдим итә. Ансамбльдә 21 кеше Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәрләре. Танцевальный трио выступает. Бездә төрле номерлар бар. Менә Татарстанның атказанган 3 мәдәният хезмәткәре чыгыш ясый торган бию триосы бар. Баламишский ул татар халкының халык биюе. Камил Фәйрүзә җыры, ул халыкчан атказанган хезмәткәр. Солистлар инструменталь һәм вокаль ансамбльләр, хор коллективлары һәм укучылары Чаллыга Татарстанның 9 районыннан килделәр. Алар 80ннән артык төрле номер тәкъдим итә. Искәндәр Гамалдинов, Чаллы, Татарстан яңалыклары.